Дуслар, бүген менә мин сезгә үземнең балачагымнан килгән бер әниемнән үк килгән бүгенге тел белән әйтсәк инде лайфхак белән уртаклашмакчы булам. Ул яшел суганны ничек үстерү. Яшел суганны үстерү бик гади. Менә минем алдымда ул пычкы чүбенә утыртылган суганнар. Менә мин аны шушылай тыгыз-тыгыз итеп утырттым. Һәм кояшлы җирдә ул каядыр бер 20 көн эчендә әзер була. Нинди пычкы чүбе дигән вакытта нинди пычкы чүбе дә ярыйдыр дип исәплим. Суган өчен гадәттә инде менә җиңелрәк субстрат кирәк. Минем монда әз генә пычкы чүбенә мин куштым балчык. Көн сайын менә аңар инде су сибеп торырга кирәк була. Әз генә менә шушылай мәшәкатьләнеп алып инде үзебезнең витаминны яшел тәмләткечләр һәр вакытта да безнең өстәлебездә була. Бу инде бүгенге көндә тагын да актуальрак дип исәплибез.